Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar. Sabah dolqunları televideniyesi sizni jihanға oyak basқан яңа 2023 yıl bilen təbrik итә. Bugün ise eskişe яңа yılını da bilgileybiz. Beyram bilen sizni. Яңа yılda yurtlarıгызга иминлек, көңел тынычлыгы, бәхетле һәм мул тормыш телибез. Һәм Атна информацион программасының бүген 13 гыйнвар көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Без сезгә узган елның соңгы көннәреннән алып бүгенге көнгә кадәр булган яңалыклар турында сөйләрбез. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Саба районында Бранко Рус җәмгыятенең күркә инкубаторы ачылды. Махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм китте. Яңа елның беренче пары кавышты. Иң элек мөһим темалар турында. Бу атнада Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров һәм министр урынбасары Ленар Гарипов эш визиты белән Саба районына килде. Төп сәбәп җаваплылыгы шикләнгән Бранко Рус җәмгыятенең күркә инкубаторын ачу иде. Инкубатор Курсаба авыл җирлегендә урнашкан. Проектның гомуми бәясе 3 миллион евро тәшкил итә. Бу авыр кросслы күркә инкубация йомыркасы репродукторының беренче этабы һәм Россия территориясендә Словакия Республикасының Бранко Нитро компаниясе проекты. Эшли башлаячак инкубатор Бельгия предприятиесенең иң заманча җайланмалары белән җиһазландырылган. Инкубаторны ачу тантанасында Словакия Республикасының Бранко Нитро акционерлык җәмгыяте җитәкчесе, җаваплыгы шикләнгән Бранко Рус җәмгыяте Хорват Марик һәм Владимир Хорват. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм башкалар катнашты. Татарстанда мондай проектның барлыкка килүе күркә җитештерүчеләр өчен уңай булырга тиеш. Йомырка кайтаруга бәйле логистик мәсьәләләр һәм инкубация буенча сораулар үзебездә хәл ителәчәк, диде Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров. У нас потребности по инкубационному яйцу в принципе не было. Завоз у нас как производился, так и производится, но то, что на нашей территории, в нашей республике Татарстан появилось такое производство по инкубационному яйцу, это должно удешевить стоимость яйца для наших предприятий. Уходит логистика, во-первых, на своей территории, рядом, транспортная логистика, вопрос номер один на сегодняшний день. Уходят таможенные вопросы. По цене сегодня обсуждали с собственниками компании. Сейчас будем тоже изучать, смотреть, пока конечной цены нет. Когда конечная цена появится, мы доведем эту информацию для всех, кто у нас занимается выращиванием индюжины. Но будем смотреть. Надеемся, что она будет дешевле. По прошлому году у нас около 1 200 000 штук яиц было завезено. Завезено, наша потребность. На сегодняшний день данный проект, он как раз первый этап, 1 100 000 яиц они планируют производить, в дальнейшем до 6 миллионов планируют довести. У нас около 16-17 крупных мелких предприятий занимаются выращиванием. До всех информации доведем, всех состыкуем. Дальше будем в ручном режиме отрабатывать. Җаваплыгы шикләнгән Бранко Рус җәмгыяте 2019 елның язында оеша. Октябрь аенда исә Курсаба җирлегендә төзелеш эшләрен башлый. Әле күп йомыркалар чит илдән алына, һәм инде инкубаторлар мондый җиһазланганнар бик юк. Менә инде сез ишеткәнчә, алар бу көндә банклар белән бергә инвестиция ясадылар, һәм инде төзделәр. Но киләчәге иртәгә уже кирәк аның родительский породасы, то есть үзебездә шушы йомырканы булдыртып, инде иң башыннан башлап җибәрү. Мен уйлыйм, башы бар. Бу кешеләр бик ышанычлы булып чыктылар, үз вакытында бөтен нинди генә авырлыклар булганны беләсез дөнья буенча. Төрле авырлыклар булган вакытта да пандемия беренчедән инде булды. Аннан соң инде бу мәшәкатьләр барлыкка килде. Шулай булса да, алар бу көндә үз вазифаларын үтиләр. Һәм инде үзегез күрәсез, бу көндә эшләрен бетте. Һәм инде менә икенче процедура инде безнең шушы родительский породаларны да булдыру фирмасын. Куллану инде көндән-көн артып бара. Һәм инде алар бит инде баштан сөйләп тә киттеләр. Дөрестән дә нинди аның сыйфатлыгы бар.
Инкубатор елга 4 миллион күркә чыгаруга исәпләнгән. Биредә чыгарылачак Бик 6 Россия базарында соңгы елларда барлыкка килгән токым. Авырлыгы 25 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Инкубаторда 30-га якын кеше эшләячәк. Персоналны яңа төр эшчәнлеккә өйрәтүдән башлап махсус азык җитештерү, экология мәсьәләләре дә хәл ителәчәк. Персонал у нас, часть прошли обучение, а дальнейшее мы планируем с наших специалистов из Словакии привести, кто занимается работой по инкубатору, для того, чтобы они могли этому делу обучить. То есть я могу это делать сам, но, как говорится, в одну руку ничего же самому не сделать. У нас там есть профессиональные люди, которые на короткий период времени приезжают сюда и проводят обучение. Обучение планируется не только нашего персонала, мы в последующем планировали, и, наверное, это будем делать, обучение фермеров, допустим, либо сотрудников компаний, которые с нами работают. Могут не работать, заниматься индейкой, но, пожалуйста, они могут приехать, и мы будем обучать процессам инкубации, выращивания, содержания. То есть мы это знаем. Это не наш бизнес, но мы это знаем, как это делается. Корма здесь будут российского производства. Да, только по рецептурам, которые мы даем. Потому что если говорить о кормах, которые производятся для выращивания мясного бройлера, индейки, который вот финальная часть идет, это одна группа кормов, а корма для родительского поголовья, которые у нас здесь будут, это совершенно другие корма. Бүгенге көндә инкубатор һәм административ көнкүреш корпусы биналарында төзелеш эшләре тәмамланган. Киләчәктә Саба районы территориясендә күркә үрчетү өчен 6 ферма төзү планлаштырыла. Дәвам итәбез. Украинада баручы махсус хәрби операция зонасында булучы якташларыбызга шушы көннәрдә чираттагы гуманитар ярдәм китте. Аны оештыруда башлап йөрүче олы йөрәкле хәрби тормышны чын мәгънәсендә аңлаучы райондашларыбыз егетләргә көнкүрештә иң кирәкле әйберләрне туплап, үзләре үк юлга кузгалды. Зәмхарир суык көннәрнең берсе булуга да карамастан ерак юлга китәчәк Җәмил абый Янгучин иртәнге сәгатьтә хәрби комиссариат бинасы янына килеп баскан иде. Машинасы хәрби зонада булган Саба егетләренә дип әзерләнгән иң кирәкле көнкүреш әйберләре белән шыплап тутырылган. Аның инде беренче генә баруы түгел, Җәмил абыйның ике улы да хәрби операция зонасында. Җәмил абый, менә хәзер сез үзегезнең улларыгыз хезмәт итә торган җиргә менә шушы ярдәмнән алып китәсез. Монда нинди аларга гына түгел, малайларга түгел, монда bütün rotalarda. Onları alır УАЗик'den üzeri toratалар ала bilse. Her birisine şulay mı? УАЗик gitti biz birinci tapkır УАЗик'ni al bardık. Onun bilen 11. rota mı, 2. rota mı ol baralar üzeri. Onlar bizni karşı alırlar da. Onlarga verip üzerine gidiyor. Eymine bunda nerseler aldınız indi siz? Bunda rızıklar indi. Onlar instrumentler, niye? Bütün нәрсе, onda ата-аналары нәрсе bilgen de. Onlar упакованы. Onda bir ата кіші бұнда 200 меңлік әйбіріне квадрокоптерларын жіберді бұға. Ансы да бар әлей ме? Ансы да сізде ме? Менде тапшырға керек, малайлар өздері тапшырылар. Хабарлашып тұрасыз ма? Бик шасы түгіл, но қошан олар шығалар неге позициядан. Ondan şaltatı bulmuyor. Sizin iki oğlunuz şunday mı? İki malay. Baytalar alabilirse. Yani inşallah bütün nesneleri var. Hazır bu şey mi? Hazır indi просто bir. Buş varmaska değil. Главный maşinalar, bu maşinalar bit kirek onda. Bit sıradılar onda. Dediğine Belgorod'da. Bit kirek. Onsuz bulmuyor, onda sazlap. Hazır batırdı, конечно, но все равно sazlap bir yaşak. Hazırki vakitte siz ne kadar koyda hizmet ite? Svatova. Svatova onda. İşten sağ koysunlar indi. Amin. Şöyle olsun. Koytalar olabilirse. Bütün malalarımız koyta. Allah bütün isminike. Барлыгы 6 машинага кием, салым, азык-төлек, ягып җылытылучы мичләр, барлык төр кирәк-ярак төялды. Аларны Сабаның үзеннән, авылларыннан, күрше Балташ, Балык Бистәсе районнарыннан, Казан шәһәреннән егетләрнең якыннары һәм ярдәм кулы сузарга теләүчеләр китергән. Ярдәм Луганск өлкәсе Сватово шәһәренә китә. Бер Нива ИКВАЗ машинасын район җитәкчелеге әзерләгән һәм алар андагы егетләргә файдалануга калачак. Шулай ук хәрби бурычларын үтәргә киткән егетләргә туган якларыннан күп сәламнәр җиткереп, әти-әниләре, гаиләләре хатлар, балалар исә рәсемнәр җибәргән. Аларда никадәр күңел җылысы, тынычлык, матурлыгы, шул ук вакытта вазгыятькә карата ачы нәфрәттә сурәтләнгән. Менә инде ниләр, балаларның ниләре. Кайтыгыз гына диеп. Ана танкларның инде. Бала куллары белән, менә аларга ул кадерле. Отставкадагы майор Илгизәр абый Идрисов та Сабадагы боевое братство җәмгыяте вәкилләре белән бергә икенче тапкыр инде гуманитар ярдәм алып баруда катнаша. Минем инде беренче генә тапкыр бару түгел.
Алдағы декабрь айында да барған, мына тағын барам. Аларға ярдәм керек, ярдәмне бик көтәләр. Без килгәнгә бик шат булалар. Аларга мен исән сау кайтуларын телим. Исән сау кайтсыннар. Менә кайда барасыз инде сез хәзер кайсы? Луганская областька Сватовга барабыз, Белгородка барабыз. Теге барганда инде кирәгенә, балтасына, иләгенә кадәр алып бардык дисәк тә була инде. Аларга инде теге условияларында юк, киемнәрне ю алмыйлар. Гел алыштырып торырга кирәк. Яшәү урыннары тоже яхшы дип әйтә алмасым. Сез үзегез күреп кайттыгыз? Үзем күреп кайттым әйе. Баю Барасу исемнән барам. Безнең Баю Барасудан тагын Ягвар Раиф бара. Аннары Фанис Баритович тоже Баю Барасуда. Участниклар Баю Тисида. Менә безнең ярдәм иткән малайларга тоже рәхмәт әйтәсем килә. Баю Барасу малайлары без ярдәмне бик күп иттеләр. Личный тапшырабыз или кемдер таныш кешегә калдырабыз, таныш кеше тапшырырга тиеш була иннәннәре. Теге югалу фактлары пока юк. Ну, барып җитмәгәннәр әле, теге кулына тапшырылмаганнар роде бар. Инде безнекеләр инде Күкмара районы, Арча районнары, Балтач районнары аркылы да җибәрәләр, Казан аркылы җибәрәләр, роде барып җитә бөтенсе дә. Рәис Муралиска машиналар белән ярдәм иткән өчен таң машиналарны әзерләгән кешеләргә Абдуллин Дилүс Рәисовичка бик зур рәхмәт. Безне зурлап заткан кешеләргә. Гуманитар ярдәмне Соба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров зата китте. Май үзәкләр белән һәр вакытта связьда битне. Алар миңа шалтаталар, аларның хәлләрен бишеп торабыз инде. Аларның шул теге сораган ярдәм буенча менә без районга мөрәҗәгать иткәч инде. Бик зур рәхмәт җитәкчеләргә, райондашларга, һәр вакытта ярдәмне кулларын сузалар. Күз күреп торасыңнар, бүген без егетләр безгә эш машина алып барып йөрәбез инде. Һәрберсенә әйтәләр биргән именно посылка бар инде. Аларга бик зур рәхмәт инде. Һәр вакытта егетләр ярдәм ташламабыз, алда берсә кулдан килгәнчә булышып торабыз. Инде менә райондашларыбыз 1500 чакрым араны үтеп хәрби операция зонасындагы якташларыбыз янына килеп җиткән һәм алар белән очрашкан. Димәк, алар өчен дип алып киткән барлык әйберләр дә уңышлы гына килеп ирешкән дигән сүз. Гуманитар ярдәмне алып баручыларга исән сау кайтып җитүләрен телибез. Хәрби зонада булучы егетләребезне дә исән имин килеш тизрәк туган якларыбызда көтеп калабыз. Яңа елыбызның яңа сәхифәләре языла башлады. Район тормышында иң мөһим статистикаларның берсе язылышучылар, өр-яңа гаиләләр барлыкка килү. Ул үз артыннан көнүзәк мәсьәлә демография күрсәткечен арттыра. Менә бу атнада байлар сабасында Ахуновлар гаиләсе теркәлде. ЗАГС идарәсендә аларның кулы белән тәүге кулъязмалар салынды. Тарихи мизгелләр Райла Галәвина хәбәрендә. Тыйнак кына язылышу, олы тормышка юл башы. Байлар сабасыннан Дилә Кашапова белән Илгиз Ахуновлар гаиләләрен рәсми теркәү тантанасына килделәр. Атна башы дүшәмбе көн 9 гыйнвар алар өчен бик мөһим дата хәзер. Бүген аларның язылышу көне. Мин дәүләт вәкиле буларак сездән сорар идем. Сезнең ирле хатынлы булырга дигән уегыз иреклеме, төптән уйланылганмы? Иң беренче кәләшне җавап бирүен сорар идем. Һәм киевнең. Әйе диеп ризалык белдерү гаилә төзегәндә иң җаваплы сүз. Дилә белән Илгиз дә шушы сүзләрен раслап ЗАГС кенәгәсенә кулларын куйдылар. Гаилә символы пар балдаклар алыштылар. Район тарихына яңа мәгълүмат 2023 елның тәүге пары булып Ахуновлар гаиләсе теркәлде. Аларның кулында хәзер мөһим документ язылышу таныклыгы. Сезне чын күңелдән гаиләгез тулы белән тәбрик итәбез. Дилә дә, Илгиз дә байлар сабасыннан. Алар кайчандыр сыйныфташлар булалар. Мәктәп елларында бер-берсен егет-кыз итеп күз атулар булмый. Барысы да 3 еллык очрашудан башлана. Безнең мәхәббәт тарихы шул классташлар очрашуыннан башланып китте. Ул классташлар очрашуы 3 елдан соң булды инде, 9-ны тәмамлаганнан соң. Шуннан соң мин бик игътибар да бирмәдем инде. Үзе башлап җибәрде. Шуннан соң башланып китте безнең. Әлдән бирле 5 ел бергә йөрибез. Мин Дилә акыллы, уңган, шибәр, эшчән, шуның өчен яраттым. Яшь парларны тәбрикләргә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов та килделәр. Алар котлаулар әйтеп, бүләкләрен тапшырдылар. Дилә, чын күңелдән сезне шушы бүгенге матур, кызыл туегыз белән тәбрик итәбез. Безнең районда шундый күркәм традиция бар. Без беренче календарь елның беренче язылышкан парыбызны шушылай тәбрикләп китәбез. Инде аягыз җиңел булсын.
никахыгыз гомерлек булсын, бер-берегезне хөрмәт итегез, әти-әниләрне тигез күрегез. Икегезнең дә әти-әниләрегезне беләбез, гаиләләрегезне беләбез. Шуңа күрә инде без уйлыйбыз, сезнең никахыгыз уйланылган, озак, бөтен гомерлеккә бер никах булып, инде үзегез шикелле сау-сәламәт, тырыш балалар үстереп, инде районыбызның демографиясын Алла берсә яхшыртырсыз дигән өметтә калабыз. Район исеменнән яңа гаилә құручы Ахуновлар бүләкләр һәм акчалата конверт кабул итеп алдылар. Без районның беренче пары булдык. Шулай килеп чыкты. Без инде үзебез дә белмәдек. Киләчәк парларга дагы озын гомер, бәхетле тормыш, бергә гомергә булсын. Безнең аяк җиңел булсын. Районда быел бик күп парлар язылышсын. Менә шулай күңелле башланды ел. Аларның аяклары җиңел булсын. Безнең елыбыз шулай бик күп никахлардан торсын, шуларны рәсмиләштерик. Һәм гыйнвар аенда инде безнең 4 гариза теркәлде. Шул гаризалар нигезендә димәк әле без яңадан рәсмиләштерәчәкбез аларның гаиләләрен. Алла бирсә. Яңа елның яңа пары Ахуновлар гаилә статистикасын ачып җибәрде. Узган 2022 елда районда 189 гаилә туган булган. Бу сан алдагы 2021 елдан үсү күрсәткечендә. Бу Саба районында яңа гаиләләр елдан-ел арта дигән сүз. Районыбызда яңа елның тәүге баласы да дөньяга аваз салды. Байлар сабасында яшәүче Илдар һәм Диләрә Шәмсевәлиевларның 9 гыйнвар көнне 3нче балалары, уллары Илназ туды. Сабыйны әти-әнисен, әби-бабайлары туганнарыннан тыш ЗАГС бүлеге һәм район җитәкчелеге дә котлады. Исән-сау үстерергә язсын, тигезлектә авыртмасыннар өчесе Бала да, әнисе дә үзләрен яхшы хис итәләр. Бүген исә алар зур шатлык хис кичерешләре белән бала тудыру йортыннан өйләренә кайтып киттеләр. Бу хакта тулырак атна информацион программасының киләсе чыгарылышында сөйләрбез. Хәзер инде узган елның соңгы көннәрендә булган яңалыклар турында. Яңа ел бәйрәме якынлашкан көннәрдә Теләкләр чыршысы акциясе кысаларында районыбызның берничә гаиләсендә тәрбияләнүче балаларга Кыш бабай һәм Кар кызы бүләкләр тапшырды. Бу хакта алдагы сюжетта. Йортларга иминлек бирсен. Адил саулам хәлләрем бар. Денислам Шариповның бүген иң бәхетле көне. Игә килеп кергән Кыш бабай белән Кар кызы аның күптәнге хыялын чынга ашырды. Теләкләр чыршысына сорап язган балалар өчен уен комплексы Сарман районы башлыгы Фәрит Хуснуллин бүләге. Аны тапшырырга Сарман муниципаль районы советы аппараты җитәкчесе Юлия Исмәгыйлова килгән. Аларга бик зур рәхмәт. Бүләкләр бик ошады безгә. Ерак араларны якын итеп килүләр өчен бик зур рәхмәт. Барыбыз исән саулык, шушы 2023 ел безгә куаныч, тынычлык илебезгә, саулык, сәламәтлек, тигезлекләр алып килсен. Шушы балаларыбыз хакына яшибез, балаларыбыз исән сау булсын. Үзебез исән сау булганда без балаларыбызны Алла бирсә нитербез, ярдәм итербез, үстерербез име, Алла бирсә. Сарман делегациясе гаиләдәге 2 балага да баллы тәм-томнар шушы районда җитештерелгән азык-төлек җыелмасын алып килгән. Денисламда ДЦП диагнозы, Кызылмиша авылындагы коррекцион мәктәпнең 4нче сыйныфында белем ала. Кыш бабай, безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләге тарата. Бу көндә аның дусты бергә белем алучы Тимыршык авылыннан Алинә Кәримова Саба районы хакимияте әзерләгән нәкъ шундый уен комплексы белән бүләкләнде. Кырыендай җиләк-җимеш кәрзине һәм баллы сыйлар. Алинәгә 11 яшь, ул гаиләдә бердән-бер бала. Мәктәптә яхшы билгеләргә генә укый, тормышны, кешеләрне ярата, йөзендә һәр вакыт елмаю. Елкы желаниягә шул беренче тапкыр яздык. Мондый уңыш безгә нитмәс дип уйлаган идем, килмәс дип. Зур рәхмәт инде спонсорларга. Мондый комплекста шөгыльләнергә табиблар киңәш иткәннән соң Кәримовлар Кыш бабайга хат язарга була. Хыялның шулай чынга ашуы алар өчен көтелмәгән сюрприз. Кыш бабайдан бүләкне балалар гына түгел, өлкәннәр дә сорый. Байлар сабасыннан Ганиевлар гаиләсе бу акциядә катнашып, истә калырлык мизгелләр кичерде. Рафиса Пайшин кызы Эльвира спорт костюмы сорап язган. Котланучы 65 яшендә Кыш бабайдан бүләк алу минем өчен зур шатлык ди. Менә шушылай елкы желание әйберен интернеттан күрдем дә инде мин. Җибәреп карарга булдым. Менә уйламаганда шулай бүләк булып та куйды инде.
Гаиләдәге 3 бала Эмиль, Ибрахим һәм Әхмәт тә бүләкле булды. Аларга Кыш бабай машина, лего конструкторлар һәм яңа ел тартмасын тапшырды. Одни яёщие лишь рушим песни полились, дети стали хоровод, наступает Новый год. Яңа ел Кыш бабай һәм Кар кызы бүләкләр чынга ашкан хыяллар белән күңелле. Могҗизаларга ышаныгыз, сез дә хатлар языгыз. Вакыт алга чаба да чаба. Яңа 2023 елны каршы алырга әзерләнеп йөргән мизгелләр инде артта калды. Шулай да безнең Россиядә искечә яңа елны каршы алу гадәте яшәп килә. Шул уңайдан Шәмәрдәндә чыршы ачуның күңелле мизгелләренә күз салыйк. Декабрьнең салкын киче. Шәмәрдәннең бәйрәмчә бизәлгән үзәк мәйданына Кыш бабай, Кар кызлары, юлбарыс куяннар һәм башка әкият геройлары авылдашлардан да алда килеп җиттеләр. Әйтәсе сүзләрен, җиткерәсе теләкләрен кат-кат кабатладылар. Желаю всем счастья, благополучия. Мирного неба над головой. Настроение отличное, праздничное, веселое. Всем желаем хорошего настроения, мирного неба над головой. Будьте счастливы, не болейте. С Новым годом! Ел авыр булды дип тә әйтә алмыйм, җиңел булды дип тә әйтә алмыйм. Эшләр бик күп булды. Эшләгән кеше үзенең уңышларына ирешкәндер дип беләм. Яңа еллар якынлаша, яңа еллар тагы да уңышлырак булсын. Киләсе елны исән-сау, уңышлы гына узатып, яңа куян елын исән-сау каршы алырга язсын. Яңа еллар белән барыгызны да киләсе. Барыбыз да сәламәт булып, тигезлекләрдә, байлыкта, матурлыкта яшәргә язсын. Дөньялар тыныч булсын, иминлек килсен. Яңа ел мәйданчыгына аяк басуга балалар тау шуарга ашыкса, өлкәннәр сабыр гына барсын да карап, күзәтеп чыктылар, бер-берсе белән аралаштылар. Аллаһ Тәгалә кушып тазалык салыктан айырмасын Аллаһ Тәгалә. Раббим биралдан бөтен үзәген исән сау булып, сугышлар бетеп, тазалык салыкта иминлектә яшәргә язсын, я Раббим бир Аллаһым. Яңа еллар имин булсын. Инде киләчәк яңа елларыбыз Ходай Тәгалә кушып, сугышлар бетеп, бөтенбез тигезлектә, тынычлыкта үткәрергә насыйп эйләсен, я Раббим бир Аллаһым. Шул инде шуны телибез барыбыз дагы. Я из Москвы. В Шимардан езжу в Надежду давно. Очень люблю Шимардан и желаю Шимардану всяческого процветания. Всего самого хорошего. Кыш бабай, безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләгене тарата. Шәмәрдән халкын яңа ел белән Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев тәбрикләделәр. Алга таба да бердәмлектә яшәргә һәм эшләргә чакырдылар. Яңа ел безгә инде яңа сөенечләр генә, сөенеч хәбәрләр генә алып килсен. Билгеле инде һәр вакытта традиция буенча үткән елга күпмедер нәтиҗә ясыйлар. Безнең районга килгәндә нәтиҗә ясарлык уңышларыбыз бар. Аллаһка шөкер, дөньяда булган вазгыятькә карамастан, ситуациягә карамастан безнең республика программалары сакланып калды, федераль программалар эшләп килә. Шушы уңышларыбыз бетәргәчә булып тора инде әлеге программалар. Шушы программалар кысаларында эшләгән эшләр, башкарылган эшләр, үзегез күреп торасыз, Шәмәрдән бистәсе, район күзгә күренеп үзгәрә һәм инде алдагы елларда шундый үзгәрешләргә безнең гел тап булырга язсын. Булган уңышларның төп нигезе дип әйтергә мин ул сез, Шәмәрдән халкы, Шәмәрдән бистәсе халкы, район халкы, менә сезнең тырышлык белән, сезнең хезмәтегез белән инде ул төп нигезе безнең шу уңышларыбыз. Шуңа күрә барыгызга да хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Алдагы елларда да инде ул Шәмәрдән халкы безнең һәр вакытта да үзенең бердәмлеге белән аерылып торды, шулай бердәм булып. Шәмәрдән бистәсе өчен күңелегезне биреп, җаныгызны атып, һәр вакытта шулай матур итеп тормыш итәргә язсын сезгә. Аннары үз йорт яны биләмәләрен яңа ел рухында бизәүчеләрне иң яхшы яңа ел бизәлешен булдырган оешма учреждениеләрне бүләкләделәр. Соңыннан Шәмәрдән авыл җирлегендә эшләп килүче оешма предприятиеләр сәхнәгә күтәрелде. Матур итеп бәйрәмчә киенгән коллективлар халыкны яңа ел белән тәбрикләп чыгыш ясады. Яңа ел алдыннан үзәк чыршыны ачу тантанасы сабалыларның яраткан күңел ачу чарасына әйләнә. Чөнки тылсымлы бәйрәмгә башлангыч шуннан бирелә. Җыр бию, кызыклы уеннар, Кыш бабайның беренче бүләкләре бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре.
Бездә халык бәйрәмнәрне ярата, яңа ел шуларның иң күңеллесе. Чөнки ул матур төсләргә генә түгел, яңа өметләргә, хыялларга да бай бәйрәм. Быел башка еллардан аермалы буларак районда кыш бабайлар парады үтмәсә дә, матур итеп бизәлгән гүзәл чыршыны ачу тантаналы шартларда үтте. Кыш бабай белән кар кызы да җәяүләп түгел, җилләр уйнатып буранга утырып килде. Халыкны сәхнә түреннән һәр вакыттагыча район башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Кайсы яктан алмасак, нинди генә авырлык булмасын, bütün programmalarımız devam итә. Дөресен әйтим, бүгенге тормышыбыз безнең үзебезнең илдә генә түгел, чит илләргә караганда да яхшырып бара. Шуның өчен булганны игелен күрә язык. Республика ягыннан һәм инде предприятиеләр безнең өстәмә табыш булган аркасында bütün хыялларыбыз сезне белән бергә элемтәдә булып куелган мәсьәләләр бөтенесе шишелеп барыла. Шуның өчен нәрсә юрыйсың шул була диләр. Юрыйк яхшыны, начарлык булганда да беребез белән беребез аңышып, тырышып, авырлыкларын җиңеп, елмаеп яшәргә язсын. Киләсе яңа еллар белән сезне бөтенезгә исәнлек, саулык. Һәм тирә-якны балкытып чыршы утлары да кабынды. Районыбыз халкы бу бәйрәмгә әзерлекне шактый алдан башлый. Эшләгән, торган, йөргән җирләрне карлы-бозлы сыннар белән бизәү күп еллардан бирле яшәп килүче матур гадәт. Алай гына да түгел, яңа ел бизәлеше бездә үзара бәйге буларак та үтә. Һәм иң-иңнәр үзәк чыршыны ачу тантанасында ачыклана һәм тәбрикләнә. Быел исә җиңүчеләрне корылган экран аша бәйрәм барышында белеп булды. Яңа ел үзенчәлекне кабул итү, үзебезнең эш нәтиҗәсе һәм инде ниндидер хыялларыбызны киләчәккә кую. Шуның өчен бөтен бәйрәмнең үзенең халык бәйрәме дигән әйбер бар бит әле. Менә беренчесе ел башлаганда инде яңа ел инде ул. Һәм инде бөтен халык бер тигез Сабантуйда үзенең шушындый ук уңышларын, киләчәген, бердәмлеген булдыра торган дип саныйм бу бәйрәмне. Яңа елында, Сабантуенда. Шуның өчен ул ике улы бәйрәм, ул халык бәйрәме. Әйе, яңа ел халык бәйрәме. Бигрәк тә ул балаларның яраткан бәйрәме. Күңелдә без ничә яшьтә булсак та бала, тылсымга да, мөгъҗизаларга да ышанабыз. Ышанасыбыз килә. Өмет хыялларыбыз да шуңа гел яхшылыкка корылган. Теләкләребезнең дә чынга ашуын телибез. Сезне барыгызны яңа еллар белән котлыйм. Саба халкына только уңышлык телим бу киләсе яңа елларда. Бу узган ел безнең хатırlарда үзенең гел яхшы ягы белән истә калсын безгә. Сугышлар булмасын, исәлекле ел булып истә калсын безгә. Барыгызны яңа еллар белән. Biz Qozondan qaytdıq bu beyramga. Biz bu beyramni bik kutib olamiz. Bik oila beyrami, shista beyram, motor beyram, gel sinik şadlıq ketire turgan beyram. Allah Taala bir barыбызга да шундый мул тормышларда рәхәтләнеп, синеп, шатланып яшәргә насыйп итәргә насыйп булсын. Яңа ел безнең өчен гайрә бәйрәме. Безнең Аллага шөкер, үз гаиләбез, нәни кызыбыз, үз өебез бар. Шул өйләрдә синеп, шатланып, чыршы куйдык, чыршы. Шуларны бизәп, нәни кызыбызны да алып килдек яңа ел карарга. Бу яңа еллар барыбызга да синеш, шатлык кына китсен, дөньяларыбыз тыныч булсын, кайгы хәсрәт китермәсен, саулык, сәламәтлектән аермасын, гел синеп, шатланып яшәргә насыйп булсын. Сабалар молодцы. Без монда ел сайын кайтырга тырышабыз. Яңа елдан соң бәйрәмнәр оештыралар бит. У бәйрәмнәрдә дә катнашабыз, кайтабыз. Молодцы. Сабалар чыннан да әфәрин, бик тырышалар, бик матур музыкаль итеп оештыралар. Мин нәрсә генә сөйләп китәм бәхтемнең сүзләренә. Бу чыннан да гаилә бәйрәме. Ничектер берләштерәбез. Менә Казаннан кайттык. Именно туганнарны күрергә, гаилә белән җыелырга һәм һәрбер кешегә дә бәхетле ел булсын, Алла салайса. Котлыйбыз сезне. Яңа еллар белән котлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Бәйрәмдә чыршы тирәле җыр-җырлап әйләнү балачакның матур хатирәсе. Шөкер, ул ел да кабатлана. Бәйрәм саен яңара. Җырлар да заманча яңгыраш ала хәзер. Әмма бәйрәм рухы югалмый.
Иң күңеллесе әлбәттә уеннар. Саба халкы, кунаклар кызыклы уеннарны бик ярата һәм рәхәтләнеп катнаша. Тормыш мәшәкатеннән арынып, бала шуклыгын эшкә җигә. Моның өчен мәдәният хезмәткәрләре дә зур тырышлыкларын куя. Җырлаталар, уйнаталар, бүләкләр бирәләр. Илдә тынычлык булып, киләчәк тормышыбыз да уен-көлкегә бай булып, шатлык-куанычлы хәбәрләргә тулып торсын. Hayda gittik. Давай, поехали. Hayda gittik. Давай gittik. Hayda. Buna benim ortadan yıkıraydı. Давай gittik. Яңа елның 5-нче көне районыбызның иң сәләтле балаларын бергә җыйды. Саба аграр көллияте базасының тамашалар залында аларны район башлыгы Рәис Миннеханов котлады. Һәр яктан сәләтле укучылар бәйрәмдә дә вакытны файдалы уздырырга ярата. Бүгенгесенә керү юлында аларны мавыктыргыч мастер-класслар каршы алды. Бик тә үзенчәлекле мастер-класс. Бу инде яңа елга багышланган булгач, әлбәттә инде ул яңа елның поделкалары. Менә без бүген мастер-класста мин үзем шыршы ясатам. Бала монда үзенең фантазиясын ача. Менә күреп торасыз, нинди матур поеткалар, стразилар, нинди матур шыршы ясалган. Һәрбер бала үзенең фантазиясында шул елканы бизи. Бу өстәлләр артында яңа ел тематикасына төрле кул эшләнмәләре барлыкка килде. Өйрәнүләре үзләре өчен, ясаган матурлыклары истәлеккә сакланып кала. Мин Мингәр башлангыч мәктәбеннән 3нче класста укыйм. Нинди билгеләргә укыйсың? Мин 5кә генә укыйм. Аеруча кайсы фәннәрне яратасың? Мин яратам литературное чтение, математика, русский фәннәр. Литературны мин яратам, чөнки тиз итеп укый алам русча. Математикадан да беренче авырлыклар юк инде. Рус телен, русча сөйләшергә яратам. Күбәй берләр өйрәнәсем килә, русча сүзләр. Тимершик мәктәбендә укыйм, 5-легә генә битердем, 3нче класста. Минем яраткан фәнем математика һәм татар теле. Математиканы мин яратам, чөнки ул бик җайлы фән, татар теле чөнки татарча күбрәк сөйләшергә яратам. 2нче класста 4-5-легә генә укыйм. Минем яраткан фәннәр изо һәм математика. Математика чөнки мин анда бөтен нәрсәне беләм. Математиканы яратам. Изоны буярга яратам. Чит телләрне дә яхшы беләләр, төгәл фәннәрдә дә алдынгылар. Бүгенге бәйрәмгә районыбызның шундый 394 мәктәп укучысы чакырылган. Шуның 39-ы мобилизацияләнгән ир-егетләрнең балалары. Яңа еллар башланып китте. Узган елны матурына әйтеп тамамладыгыз. Кем ничек тамамлаган үзе белә. Шулай булса да, минем әйтәсем килә, беренчедән сезнең әти-әниләрегезгә зур рәхмәт. Сезне дөньяга китереп, тәрбия биреп, билем биреп, һәм инде агрокөллияттә зирәгә җыелмадык. Һөнәрдән кадерле бер юк. Сез ниндидер һөнәрне беләсез икән, сезнең уже үзегезнең тормышыгызда үз байлыгыгыз. Инде электән әйтеп барам, беренчедән ул үзенең сәламәтлегенә сакларга кирәк. Аннан кадерле бер юк, һәм миннән сатып алып та алмый. Район башлыгы сүзен моннан кала иң кирәге билем һәм һөнәр дип дәвам итте. Булар булса тормыш итүе дә җиңелрәк. Сәхнәдә барган күренештә ачыш ясаучы, булачак галим Рөстәм һәм блогер кыз Эльвира балаларына район буенча виртуаль сәяхәткә алып чыкты. Туган ягыбыз белән бәйле сорауларга җавапны экраннарда күрсәтелүче QR-кодлар аша кереп белү мөмкинлеге бар иде. Җиңүчеләр бүләкле булды. Бүгенге чыршы бәйрәменә чакырган өчен укытучыларга, авыл җирлегенә, район кешеләренә бик зур рәхмәт әйтәм. Һәрбер баланы да яңа ел белән котлыйм.
iň birinçi tanış kök yüzleri tilim. Etiyenileri yanlarında bullarını tilim. İminlik tilim. Okularında tırışlık tilim. Hem indi menin fikrim şu tertipli balalar her vakit aldığında bulalar, tırış bulalar, bilimli bulalar. Alarga şunun için bari tik iň izgi tilekler. Hem yaňa ýyl bilen gitlik. Бәйрәмдә һәр бала район башлыгының бүләген алып сөйенде. Тамаша соңында махсус кунак Илшат Сафин җырлады. Яңа ел каникуллары спорт чараларына да бай булды. Шуларның тәүгесе 3 гыйнвар көне Ямле Саба яр буенда үткәрелгән чаңгы ярышлары иде. Гыйнвар башында районыбызның чаңгы спортын сөючеләр Сабадагы чаңгы трассасына җыелды. Һава торышы да нәкъ менә шушы көнгә заказ биргән кебек иде. Килгән барлык чаңгычыларны Олимп спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде. Безнең бу трассада бик күп ярышлар үтте. Моңарчы менә бүгендәге открытые лыжные соревнования на первенстве Сабинского района. Барысына поздравляю с этим праздником. Бүген биредә 18 яшьтән югары булган хатын-кызлар һәм ир-егетләр 5 һәм 3 чакрымга йөгерәчәк. Трасса спортчыларны кабул итәргә әзер. Юноши, поднимаемся на улицу Советская, вот сюда. Потом идем вот по этой трассе, вот где лыжник катится. Вот, поднимаемся в ту горку и поднимаемся в лыжную базу, где мечеть, и возвращаемся вот сюда, на финиш. Төрле яшь айырмасына бүленеп, чаңгычылар старт сызыгына басты. Соба кызлары Сабина Хабирова, Алиса Мөбәрәкова, Альбина Хафизовалар җилдә 3 чакрым араны үтеп тә килде. 30 яшькә кадәрге егетләр арасында Сабадан Рушан Миннугулов, Шәмәрдәннән Рамил Шакиров, Кибәчедән Ильяс Гатиятуллиннарга тиңнәр булмады. Сабалар чаңгы спортын ярата инде анысы. 60 һәм аннан да югарырак яшьтә булган Урта Сабадан Азат Дәүләтшин, Байлар Сабасыннан Әмин Миннугулов, югары утардан Фәннур Башаровлар 5 чакрым араны күз ачып йомганчы килеп тә җиттеләр. Финишка беренчеләрдән булып килүчеләр пьедесталга менеп бүләкләр алды. 5 гыйнвар көне Байлар Сабасының үзәк шугалагында ир-ат хоккей командалары арасында Яңа ел бәйрәмнәренә багышланган ярышлар булып узды. Боз өстендә барлыгы 4 Саба, Лисхоз, Ястреб, Вымпел командалары көч сынашты. Озакка сузылган бәйрәм ялларында мондый уенны уздыру хоккейчыларның үз инициативасы. Сабада бүгенге көндә бик каты бара спорт ярышлары, самый главный еллар тыныч булсын. Инде Украинада хәлләр тизрәк бетсен и матур итеп яңадан шушы спорт өлкәсендә бүтән эшләрне на максимальный мощность яңадан эшләп җибәрергә. Бүген инде Сабада бик күп условиялар, ул лыжный трасса дисеме, ул бассейн дисеме. В общем, Саба халкына бүтән условия, главный ленивый итәргә инде. Но движение это жизнь инде. Ярышларда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов та яхшы уен күрсәтте. Вымпел командасыннан Фәргат Нуриев уенның иң яхшы һөҗүмчесе дип танылды. Шундый ук исемне Саба командасыннан Данис Хасбиев алды. Аллаһ шөкер, бөтенебез исән саулар. 10 җегет команда менә җыгырып торган. Бүген Алла бирсә, әйбәтләр уйнарга инде, торамысыз һәм җиңәргә чыгабыз инде. Хоккей уены нәрсә бирә сезгә? Хоккейны бөтен әйберне бирә ул. Башка спорт төрләре нәрсәдер бер определенный бер әйберне бирсә, хоккей бөтенесен дә бирә шуларга керә тора. Иң яхшы капкачылар дип Илгиз Мәҗитов белән Едгар Тухватуллин аталды. Җиңүгә булган омтылышы өчен Ястребы командасыннан Инсаф Минхаҗев бүләкләнде. Хоккейны инде мин 9 класста уйный башлаган идем. Шуннан бирле бу спорт төренә минем күңелем ятты һәм һәрвакытта да хоккей уйнары оештырылганда инде безнең Сабада дип әйтгәндә, Түгой Саба Лисхоз аренасында уйнарда катнашырга тырышам инде. Көндәшләр көчлеме? Көндәшләр бик көчле, бөтен яктан да, бөтенесе дә элек тән уйный башлаган егетләр, командаларда элек-электән тупланган командалар инде көндәшләр көчле, серьезно. Ярышның нәтиҗәләренә килгәндә беренче урынны Саба командасы алды, 2дә Ястребы, Вымпел командасы 3нче урынга лаек булды.
Шираттагы бәйге Сатыш авылы мәдәният йортында үтте. Ул Яңа ел бәйрәменә багышланган көрәш турниры иде. Әлеге бәйге Сатышта традицион рәвештә ел сайын үтә. Нәтиҗәсе дә куандыра торган Татарстан, Россия чемпионатларын отучы спортчылар тәрбияли ул. Сатыш авылында яңа бер матурлык бирүче, өстәүче мин рәхмәт әзерләдерем Ермолаев Илдар абыйга. Менә ул безнең Илдар абый үзебезнең Сатыш авыл җирлегендә, үзебезнең Россия чемпионы, шулай ук Татарстан чемпионы, үзебезнең район күләм чемпионнарын булдырды ул безнең шушы Сатыш авыл җирлегендә. Әйтеп үткәнемчә, 2 Россия чемпионыбыз бар. Берсендә безнең Зарипов ире, икенчесе Гарипов Язур. Менә ул безнең Язур дигән егетебез бүген дә көрәшәчәк. Бик зур рәхмәт аңа. Менә ул бары тик аның тырышлыгы белән генә үзебезнең менә Сатыш авыл җирлегендә шушы көрәшебез дәвам итә. Инде алдагы елларда да дәвам итер дип өметләнәм. Шушы көрәшебез соңгысы булмасын. Яшь көрәшчеләрне котларга Кыш бабай белән Кар кызы да килде. Алар бил алышачак егетләргә уңышлар теләде. Турнирда 2005 елга һәм аннан яшьрәк малайлар һәм яшүсмерләр катнашты. Иң кечкенә көрәшчегә 4 яшь иде. Ул Саба районы Олыяз авылыннан Мансур Хуҗиәхмәтов. Әле балалар бакчасына йөрүенә карамастан, сөлгене дә кулында ышанычлы итеп, көндәшенең билен исә нык тота. Шулай итеп, беренче булып келәмдә иң кечкенә көрәшчеләр бил алышты. Бу көрәш елдан-ел күбрәк спортчыларны үзенә җыя, башка районнар да җәлеп ителә. Быел Сабадан кала Теләче, Питрәч, Кукмара районнарыннан да яшь спортчылар килде. Барлыгы 70-кә якын яшүсмер 25-тән алып 80 килограммнан югары үлчәү авырлыгында келәмдә көч сынашты. Көрәш милли спорт төре, ул дөнья күләм дәрәҗәләрдә үткәрелә торган бәйге. Шуңа күрә аның белән профессиональ рәвештә шөгыльләнергә теләүче егетләребез дә аз түгел. Шуларның берсе Уйыт авылы егете, 16 яшьлек Артем Варламов. Көрәштә ул 10 ел. Бу турнирда иң авыр үлчәүдә бил алышачак. Тренеры Илфат Нәбиуллин. Мин бүгенге көндә 2021 елда Россияны алдым, кандидат мастер спортын үтәдем. Хәзерге вакытта Казанда Шиш олимпийский резервда укыйм. Шул көрәшкә балачактан йөрдем, абыйларга карап, абыйлардан үрнәк алып йөрдем инде көрәшкә. Хәзерге вакытта Казанда көнгә 2 тапкыр тренироваться итәм. Теләче районы Шәткә авылыннан килгән авыр үлчәүдә көрәшәчәк. Әмир Саттаров та үзен киләчәктә профессиональ көрәшче итеп күрә. Мин күп районнарда көрәштә катнаштым инде. Беренче урыннарга лаек булдым. Менә кичә генә 2нче урынга лаек булдым. Питрәчтә бай теге таныклык ярышларда Татарстан чемпионатында 2нче урынга лаек булганым бар. Мамадышта үткән ел. Теләче көрәшчесе Раил Нургалиев, Манзараң бүтән көрәшләрен карап чыкканым бар. Шуарга карап, алга таба барам, шуарга кебек көрәшәсем килә инде. Көрәш турнирын үткәрүдә иганәчеләр ярдәм кулы суза. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Сатыш филиалы быел да бу спорт чарасыннан читтә калмаган. Барлык көрәшчеләргә бәйрәм күчтәнәчләре әзерләгән. Татар егете буларак көрәшкә мөнәсәбәт беренчедә тискәре була алмый инде ул. Карбагат уңай, үзебез бәләкәй чакта көрәш белән шөгыльләнә тырышайык. Шуңа күрә хәзерге вакытта да инде бу теләкләре булган яшьләрне һәрвакыт аларны шушы көрәш төренә аларны поддержать итәргә тырышабыз. Чиста вакыт китте егетләр. 2 балл бирелә. Яшь көрәшчеләр чын күңелдән бил алышты бу көнне. Җиңү һәм җиңелү хисе аларның барлык эчке кичерешләрен чагылдырды. Эмоцияләре тышка бәреп чыкты. Тренерлар, команда вәкилләре көрәшчеләргә көч биреп, җиңүгә омтылыш биреп торды. Яңа ел каникулларында үткән тагын бер чара ул Саба йөзү бассейнында оештырылган ярыш булды. Биредә шөгыльләнүче балалар суда йөзү буенча иң осталар. Яшь йөзүчеләрне спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде. Ярышларда уңышлар теләде. Шулай ук төрле бәйгеләрдә нәтиҗәле чыгыш ясаган, бу спортта яхшы күрсәткечләргә ирешкән яшь йөзүчеләргә 1-нче, 2-нче, 3-нче дәрәҗәдәге разрядлар да бирелде. Балалар бик әзерләнделәр, бу ярышка бик көттеләр. Кемдер өчен әле бу беренче генә стартта бар. Безнең Сабалар беркайчан да җиңүсез кайтканнары юк. Без 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар белән кайтабыз. Әле күптән түгел генә Мәскәүдә булып кайттык. Мәскәүдә 4 золото, 2нче урын, 3 бронза алып кайттык. Шундый җиңүләр белән кайттык. Менә инде май аенда әзерләнәбез Петербургка да барырга. Бүгенге көндә Саба балалары, шәһәр балаларына бер җирләре белән дә ким түгел. Алар тырышып выступать итәләр.
һәм тиешенчә отдачалары бар тренерга да, һәм үзләрен бик җаваплы тоталар. Бөтен ярышта дагы бик җиңеп кайтасылары килә. Инде алдагы көннәрдә дәгән мастер спортылар, кандидат мастер спортылар безнең районнан көтәбез, Алла бирсә. Yüzüde 2006 yıllardan alıp 2014 yılga barlığı 70'ke yakın kız hem malaylar birinçilik üçün güç sınaştı. Onlar irikli hem biraz tillerinde 50-100 metrga yüzüp ustalıklarını көрсәттеләр. Бәхтияр Тимиршаехов кичкенәдән yüzü белән шөгыльләнә, күпкенә нәтиҗәләргә дә ирешкән. Төрле дәрәҗәдәге ярышларның берсеннән дә калмый. Республикада урыннар да алам. Мәскәүдә беренче һәм икенче урын алдым. 3нче взрослый разряд бар. Бассейнга бик яратып йөрим. Мине бассейнга әти китерде. Мин уйламаган идем да, что шундай урыннар алам дип белмәгән идем инде. Иң яраткан стиль минем баттерфляй һәм комплекс инде. Мәскәүдә беренче урынны 100 баттерфляй буенча алдым, икенче урынны 100 метр брас. Балаларына көч биреп торырга әти-әниләр дә килгән иде һәм алар балаларның сәләтләрен күреп сөенеп утырдылар, җан аттылар. Призлы урын алучыларны исә соңыннан тәбрикләделәр. Районыбыз халкы хезмәттә генә түгел, бәйрәмнәрне дә күңелле итеп җиренә җиткереп, һәркемгә шатлык, матурлык бүләк итеп үткәрә белә. Киләчәктә дә тормышыбыз могҗизаларга бай булып, саулык, сәламәтлектә, иминлектә, иман байлыгы белән яшик. Бүгенгә менә шул, искечә яңа ел белән сезне. Хәзер чыгарылышыбыз җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итә. Безнең белән калыгыз.